Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetli din kardeşlerim. Allah'ın rahmeti bilen bizden Ramazan ayları dağın jeyte. Hamna şuşu Ramazan ayları jeytkende bir meselege açıklık kirtip gitesi kile. Elbette her bir bizge bilgili. Bizden taң atqanda biz indi sahar aşıyız. Ham quyosh bayıgaç biz iftar aşıyız. Менә шушы сәхәр һәм ифтар һәм шулай ук 5 вакыт намазлары алар динебездә билгеләнгән кояш йөреше белән. Һәм инде Аллаһ Таала безне шулай итеп бар иткән һәм без менә безнең татар халкы, шушы болгар халкы без исламны ин алда кабул итүче төрки халыкларның берсе һәм безнең урнашуыбыз төньякта урнаштык без. Һәм шул сәбәпле безнең менә намаз вакытында бер шундый кайбер үзенчәлекләр дәген бар. Ул үзенчәлекләр турында безнең борынгы бабаларыбыз галимнәргә сораулар биргәннәр, галимнәрдән фәтвәләр алганнар, һәм безнең галимнәребез ул мәсьәлә турында китаплар язганнар. Ул да булса шафак кызыллыгы бетмәү. Ягъни Quyosh bayıgandan soň şafak akşam namazı kirä, quyosh bayıgaç akşam namazı kirä, akşam namazı okugaç biz yestuni kütäbez. Yestu namazı ol indi bilgili bolgança şafak tamamlangaç kirä. Әмінә безнең җирлектә җәй көннәрне ул май айыннан алып август айына хәтлек безнең җирлектә шафак кызыллыгы бетми. Һәм ул бездә генә түгел, бездән югары урнашкан төбәкләрдә дә шулай. Аларда дагын ул җәй вакытында анда ак төннәр дип атала. Анда дагын намаз вакытлары, менә ясту намазында шафак кызыллыгы бетми. Менә шул вакытта намазны ничек укырга? Әйткәнемчә, аның турында безнең галимнәребез төрле фәтвәләр алганнар һәм намазларын башкарып килгәннәр. Менә әгәр дәген без борынгы календарларга күз салсак, ягъни инкыйлабка хәтлек чыккан календарларга, тәкъвимнәргә күз салсак, без анда күрәбез. Анда намаз вакытлары күрсәтелгән һәм әгәр дәген май айы җиткәндә, май айы җиткәч, ясту намазы вакыты кирми дип бушлык калдырганнар. Шулай ук иртәнге намазны дагын вакыты юк дип бушлык калдырганнар. Ягъни ел дәвамында намаз вакытларын күрсәтеп килгәннәр, аннары бушлык. Менә шундый тәртиптә безнең тәкъвимнәр чыгып килгән, ләкин инде инкыйлаб булганнан соң, инде 1918 елдан соң инде намаз вакытлары чыкмый башлый тәкъвимнәрдә, фақат кояш чыга һәм кояш баю гына билгеләнә башлый. Әлхәмдүлилләh, менә инде 30 елга якын дин иреге бирелде. Әлхәмдүлилләh, без яңадан дини тәкъвимнәрне бастырабыз һәм намаз вакытларын әсерлибез. 2014 елны Диния нәзараты тарафыннан яңа хисаплау шушы элекеге безнең инкыйлабка хәтлек бабаларыбызны чигитеп хисаплаган, шуңар таянып астрономик хисап белән хисаплау тәкъвиме төзелде. Һәм ул Диния нәзараты тарафыннан кабул ителде һәм шуның белән эшләнеп килә. Менә ул бу елны Рамазан айына туры киләчәк. Ягъни күп кешеләр күргәне бардыр, намаз укучылар игътибар иткәне бардыр. Май айында безнең намаз вакытлары үзгәрә. Ягъни 1 сәгатькә үзгәрә. Шулай ук август айында ул шундый үзгәреш була. Ни өчен? Чөнки менә безнең әйткәнемчә шафак кызыллыгы бетми башлый. Шафак кызыллыгы бетми башлый. Яки аклыгы дип әйтсәм була, кайбер галимнәр аклыгы ди, кызыллыгы ди, бетми башлый. Шул сәбәпле ясту намазы вакытын без билгели алмыйбыз. Һәм шулай ук иртәнге намазның дагын вакытын билгели алмыйбыз. Шуңа күрә галимнәребез шундый фәтва чыгардылар. Без таянабыз, кайсы төбәктә намаз вакытлары билгеләнә, безнең җирлек өчен ул Астрахан төбәге. Менә без шул җирлеккә карап алардагы булган намаз вакытларын хисаплап, алар акшам белән ясту арасында төннең нинди өлешендә намаз башкаралар, иртәнге намаз мәсәлән төннең нинди өлешен алып тора, шуны карап, без инде үзебезнең регионга шуны хисапладык.
Ягъни ул безнең күрсәтә ястү намазы сәгать ярым тирәсе, иртәнге намаз ул кояш чыгарга 2 сәгать тирәсен күрсәтә. Шуңа күрә, менә хөрмәтле дин кардәшләрем, игътибарлы булыгыз. Менә безнең намаз вакытлары астрономик хисап буенча бара һәм майның менә Казан җирлеге өчен майның 5-ләрендә, калган төбәкләрдә ул иртәрәк яки соңрак, менә шул вакытта кисәк күчү була. Ягъни безнең астрономик хисап буенча исәпләп булмый. Шул сәбәпле без күчәбез Астрахан җирлегендә хисаплаган шикелле. Ягъни без инде ястү намазын билгелибез. Кояш байыгач, сәгать ярым үткәч ястү намазы керә дип. Иртәнге намазны кояш чыкканчы 2 сәгать кала, ул иртәнге намаз вакыты керә дип. Ягъни ул шуны аңлата. Сәхәр ашаучы кеше сәхәр тамам дигән графада сәхәрен ашап бетергә тиеш була һәм инде шуннан соң иртәнге намазны укыса ярый. Дөрес санала, Алла бирсә. Менә монда тагы бер мәсьәләгә игътибар итәргә кирәк. Апрель аенда безнең акшам белән ястү арасы 2 сәгатьтән артыкка сузылачак. Чөнки астрономик хисап буенча әле ястү вакыты шулай керә. Менә май башына җиткәч, инде ястү вакыты керми башлый. Шуңа күрә без күчәбез астрономик хисаптан тәкъдиргә, ягъни үлчәп куябыз инде. Намазны фақат билгеләп куябыз, сәгать ярым итеп билгеләп куябыз, шундый, чөнки ул вакытта инде ястү намазы керми башлый. Менә кемдер сорау бирергә мөмкин, ни өчен иртәрәк күчмибез? Ни өчен иртәрәк хисапка күчмибез? Әлбәттә, бу мәсьәлә инде каралды һәм уйланылды, фикерләр алышынды, ләкин безнең дини белгечләребез әйттеләр, безнең таянычыбыз юк дип. Ягъни без дини рәвештә әле ястү вакыты керә торып, без аны керми дип әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә ястү вакыты ул фақат менә шушы билгеләнгән вакыт буенча гына күрсәтелергә тиешле. Шуңа күрә диния назараты тарафыннан ясалган тақвим ул дини һәм динебез һәм шәригать кысаларына туры килә һәм иншалла, әгәр дәгән без шушы тақвим буенча, намаз вакытлары күрсәтелгән намаз вакытлары буенча намазларыбызны башкарсак, уразаларыбызны тотсак, иншалла дөрес булыр дип әйтәбез һәм Аллаһ субханаһу ва тааля барчаларыбызга дагы Аллаһ Раббыбыз фарыз кылган уразаларыбызны тотып һәм Аллаһ Раббыбыз фарыз кылган 5 вакыт намазларны башкарып һәм инде булдыра алсак таравих намазларына йөреп бергәләшеп Рамазан айларын гыйбадәттә үткәрергә насыйп әйләсә иде һәм барчаларыбыздан Аллаһ Раббыбыз кабуллардан әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.